MTV. Selam dostlar. Bek tezden yılның ең әкияти вакыты килеп җитәчәк. Шыршы, мандарин исе, матур-матур бизәкләр, бүләкләр. Булар барысы да яңа ел атмосферасын тудыра. Бүләкләргә тукталып узыйк әле. Артистларыбыз яңа ел бүләкләрен сайлый башлаганмы? Якын кешеләренә нинди сюрпризлар әзерлиләр? Үзләре нинди бүләкләр яраталар икән? Бу сорауларга җавап эзләрмен мин, Дамир Зиннатуллин. Эфирда музыкаль каймак хит-парады. Без башлыйбыз. Хит-парадның бу атнадагы премьерасы Лилия Гыймаддиновадан. Лилия гомерем буе сине көтәрмен дип исемләнгән яңа клибын тәкъдим итә. Ә бүләкләргә килгәндә аның үз принцибы бар. Бүләк нинди генә булмасын, иң мөһиме ул зәвыклы күренергә тиеш. Бүләкләрне матур, үзенчәлекле итеп бизәп, Лилия якын кешесенең генә кәефен түгел, үзенекен дә күтәрә. Лилия принцибы буенча бу ел тәртипләре начар булган балаларга биреләсе күмерне дә матур итеп бизәп бирергә кирәк микән? Синнән башка авыр миңа авыр. Күрмим хәтта тормыш төсләрен. Шәшәк аткан шымырт сиреннәренең. Синсез никтер сизмим исләрен. Кире кайтмассың гына сизенсәм дә, кайтырсың дип өмет итәрмен. Кайларда син җаным, кайдасың син? Гомрем буе сине көтәрмен. Күзләреңә бер карасам иде, күрәсем. Уйларымнан, төшләремнән югал. Күренмәгәч нигә кирәксин? Кире кайтмассың да сизенсәм дә, кайтырсың дип өмет итәрмен. Сине табармын соң. Көннәр, айлар, еллар көтәрмен. Сабырлыкны сорап Ходаемнан, барлык сынауларга түзәрмен. Җаным, кайдасың син?
Шулай ук эре яңа клибы белән 14-нче урында Фирүзә Париж. Фирүзә алдан бүләкләр сайлап бирергә яратмый. Көне җиткәч җигерә башлый. Бүләкләр турында уйлап башы катмаган әле аның. Җырчыга, аның иҗатын яратучы бер кеше узган ел ашамлыклар белән тутырылган зур кәрзин бүләк иткән. Нәрсә генә юк, хәтта шын кара икра да салган була. Фирүзә икра яратмый, шуңа күрә сеңлесенә биргән. Фирүзә, андый бүләкләр була калса, хәбәр ит, без дә ярдәм итербез. Бу мезгилләр килеп җитте. Бик тиздән татар шоу-бизнесының иң грандиоз чарасы Халыкара татар җыры фестивале гөрләп узачак. 22 декабрь Пирамида концертлар залында татар эстрадасының иң популяр артистлары чыгыш ясаячак. 19 тапкыр уздырылучы җыр бәйрәмендә син дә булырга тиеш. 13 урын иясе Иркә номинантлар арасында бар. Быел ул нинди номинациядә җиңеп чыгар? Бик тиздән белербез. Хәзер сүзне Иркәгә тапшырыйк. Тамырланып үсә таллар, ярларына
Әнвәр Нургалиев бүләкләрне кабул итәргә ярата. Үзе дә якыннарына һәр бәйрәм саен бүләк тапшыра. Монда барысы да гади. Ләкин Әнвәрне шаккаттырган бүләкләр дә бар. Күптән түгел концертларының берсендә җырчыга үзеннән дә озынрак зур роза чәчәкләре бүләк иткәннәр. Мондый бүләктән Әнвәр югалып калган. Шунысын әйтергә кирәк. Чәчәк бәйләме иң оригиналь бүләкләр исемлегенә кергән. Әнвәрне яратучы хатын-кызларга хәзер җырчыны шаккаттыру тагын да авыррак. Кочаклама яратмыйча 12нче урын. Күзләрең күк кебек, бигрәк матур бүген, бергә мәңге булып яшәрбез. Шулай дигән сүзем истәм икән инде, хәзер бүтәнгә синең гашык булдым. Кочаклама яратмыйча, кочаклама. Сизәм күрәм, аңлыйм беләм, йөрәгеңне яргалама. Кочаклама яратмыйча, кочаклама. Сизәм күрәм, аңлыйм беләм, йөрәгеңне яргалама. Ташлап киттең нигә, син мине калдырып, чит җирләрдән бәхет эзләде. Йөрәк сакрап яна, сине күрсәм әгәр, нигә язмыш шулай буталды. Кочаклама яратмыйча, кочаклама. Сизәм күрәм, аңлыйм беләм, йөрәгеңне яргалама. Фирүзә яңа ел бүләкләре турында уйлый башлаган. Ләкин аның гаиләсендә бүләк бирү өчен махсус бәйрәм көтү гадәте юк. Гади көндә дә якыннарын шатландырырга ярата җырчы. Иң кадерле бүләге турында да әйтеп узды. Ул кыйммәтле алтын эшләнмәләр түгел. Тормыш иптәше бүләк иткән 30 сумлык пыяла эт сымы. Фирүзә якыннарыгызны сәбәпсез шатландырырга киңәш итә. Юлдашың булыйм җыры белән Фирүзә 11нче урында. Сөйем дигән назлы сүзең, әйтмә әле бүтәнгә. Сөю бит ул бик кадерле белгәннәргә. Күңелеңнең нуры булыйм, кояшы булыйм әле. Гомереңнең агышында юлдашың булыйм әле. Күңелеңнең нуры булыйм, кояшы булыйм әле. Гомереңнең агышында юлдашың булыйм әле. Күзең сулмас гөлләр булып, чәчәк атыйм күңелеңдә. Көндезендә йолдыз булып, балкып яныйм күгеңдә. Күңелеңнең нуры булыйм, кояшы булыйм әле. Гомереңнең агышында юлдашың булыйм әле. Күңелеңнең нуры булыйм, кояшы булыйм әле. Гомереңнең агышында юлдашың булыйм әле. 10нчы урында урнашкан артистлар бик кызык җавап бирде. Монда парлы гаилә Лилия Биктимирова һәм Фәдис Ганиев. Узган яңа елда Фәдис Лилиягә телевизор бүләк иткән. Баксаң, телевизор Фәдискә кирәк булган. Ә Лилия Фәдискә җавап итеп кер юу машинасы бүләк иткән. Бернинди үпкәләүләр булмаган. Быел бер-берсенә нинди бүләкләр әзерләүләрен әйтмәделәр. Тапшыруны карап, сюрпризны белдертәсе килмәгәндер мөгаен. Юмор хисе бар бу гаиләдә. 10нчы урын Лилия Биктимирова һәм Фәдис Ганиев.
12 декабрь. Пирамида. Халыкара татар җыры эстрада фестивале. Тагын бер адым. 5-196-196. Генераль партнер Татнефть компаниясы. Партнер Кукмара металл савыт саба заводы Ощык акционерлык җәмгыяте. Камский коммерческий банк. Тателеком Ощык акционерлык җәмгыяте. Изумруд ювелир кибетләр шелтәре. Яңа ел! Зур! Яңа ел концерты! Сәхнәгә чыршы куябыз һәм җырчылар чакырабыз. Салават һәм Гүзәлев, Артур һәм Марат, Раян Спасыйков, Дилә һәм Булат Нигъмәтуллиннар, Фәрит Низамиев, Илсия Бадретдинова, Гүзәл Уразова, Иллар Хакимов, Ләйсән Гыймаева һәм тагын бик күп танылган артистлар. Яңа ел солянкасы 27 декабрь 12-297-43-77. Марат Шайбаков яңа ел бүләкләрен көнендә сатып ала. Бу елга бүләкләр исемлегендә дусларга ау сувенирлары, хатын-кызларга мотор савыт саба, тормыш иптәшенә алтын, балалар әле заказ ясамаган. Күңеле киң кешегә меңе белән әйләнеп кайта диләр. Маратка шулай ук бүләкләрне еш бирәләр. Бәйләгән шарф, җырчының исеме язылган пычаклар, кыйммәтле Италия баяны. Санап китсәң күп инде. Ә иң истәлеклесе туган ягында шын ат бүләк иткәннәр. Хәзерге көндә ат исәнме юкмы белмим. Ләкин мондый бүләктән Марат берничә көн шок хәлендә йөргән. 9-нчы урында Марат Шайбаков. Җыйындың китәргә, яшьләрең күзеңдә, мин генә түгел бит, әрнисең үзеңдә. Әлегә варалар, бер генә адым бит, син минем яшьлектән яраткан ярым бит. Араны үзәргә, эзләмә юлларын, булса да башкалар. Алар мин булмамын, мин булмаслар алар. Минем күк яратмас, üzülgən aralar, яңыдан ялганмас. Шулай кирәк дисәң, хушлашып китәрбез. Син мине, мин сине, бәхетсез итәрбез. Ят ярлар янында, сагынып саргайып, üzülüp ялганып, гомерләр үтәрбез. Араны үзәргә, эзләмә юлларын, булса да башкалар. Алар мин булмамын, мин булмаслар алар. Минем күк яратмас, üzülgән аралар, яңыдан ялганмас. Динара Рахимова барысында алдан планлаштырырга ярата. Шуңа күрә бүләкләр турында алдан уйлый башлаган инде. Якыннарыннан үзләренә сиздермичә генә аларның теләкләрен белә башлаган. Үзенә бүләк ителгән иң оригинал бүләкне дә яшереп тормады. Шын розалардан ясалган зур аю бүләк иткәннәр. Әлегә иң истә калган бүләкләр шушы санала. Динарга алда биреләсе бүләкләр күптер. Егетләр, Динараны шаккаттырырга ашыгыз. Яратуымның да сүзләре, сиңа язмыш белән языла. Еракта булсак та якында, синсез тора алмам бу дөньяда. Син миңа язмышның бүләге, яшәвемнең якты теләге. Еракта булсак та якында,
7-нче орында Вадим Захаров. Жыршыга быйыл инде зур бүләк ясадылар. Хәзер аны бер нинди купшы бүләк белән дә шаккаттырып булмас. Вадимга хәзер бәйрәм сайын уйланырга кирәк булачак. Тормыш иптәшенә бүләк кирәк. Олы кызын шулай ук шатландырмыйча булмый, һәм күптән түгел туган кеше кызына да сюрприз ясарга кирәк. Вадимның хәлен аңлагансыздыр. Яңа елны ярар. Ничек булса да җиңеп чыгып була. 8 март? Таптым. Вадим, Instagramга яздырсың да без сиңа булышырбыз. Хәзер үк язырга ашыкма. Яз җиткәнен көт. Уралган авыл кичке рәхәткә керәсе килми нинди күңелле өздереп уйный гармуннарыбыз гөрли урамнар бәйрәм шикелле булды бар иде андый вакытлар эх сагындырып калды шул ерак үтәсе килә тагын бергәләп урамнар буйлатып гармуннар уйнатып үтәсе килә тагын бергәләп урамнар буйлатып гармуннар уйнатып киң урамнарда тар иде безгә тик ятуларны белмәдек бердә узган чагында гармуннар белән кызлар күзләрен алмады бездән булды бар иде андый вакытлар эх сагындырып калды шул ерак үтәсе килә тагын бергәләп урамнар буйлатып гармуннар уйнатып үтәсе килә тагын бергәләп урамнар буйлатып гармуннар уйнатып Яңа ел атмосферасы үзендә ниндидер могҗиза саклый. Минем белән килешерсез. Моның белән Люция Мусина да килешә. Һәм рәхәтләнеп туганнарына, якыннарына бүләкләрне сайлый башлаган. Тормыш иптәше Рөстәм Закировка нинди бүләк бирәсен белә. Олы улы Айрат Закиров нинди бүләк көтүен әйткән. Кызлары Миләүшә шулай ук читтә калмыйча бүләккә заказ биргән. Хәзер җырчы якын кешеләренә бүләкләрне барлау белән шөгыльләнә. Ә менә Рөстәм Закиров балалары белән бергә тормыш иптәшенә нинди бүләк әзерләве билгесез. 6-нчы урында Люция Мусина. Dünyalarını kuvamız biz kulağımız Minne tutkan kebek boğulağımız Günellerde izgi hisler yüksek güne Şın bəxit keylərinin tərmin duyabız Dünyalarını kuvamız biz kulağımız Minne tutkan kebek boğulağımız Günellerde izgi hisler yüksek güne Şın bəxit keylərinin tərmin duyabız Бәхетти туйрак йөрми яндагына Ни икәнлеген син аның аңлагына Шын дуслыкның кадерен белеп саклагына Бәхет сине үзе табар шунда гына Дөньяларны куабыз без кулабыз Минне тоткан кебек булабыз Күңелләрдә изге хисләр yüksek кенә Шын бәхет кәйләренең тәмен тоябыз Дөньяларны куабыз без кулабыз Минне тоткан кебек булабыз Күңелләрдә изге хисләр yüksek кенә Шын бәхет кәйләренең тәмен тоябыз Күңелләрдә изге хисләр yüksek кенә Шын бәхет кәйләренең тәмен тоябыз Хит-парадның икенче иҗади гаиләсе Рөстәм һәм Ләйлә Галиевлар. Галиевлар гаиләсендә икеләтә бәйрәм. Кечкенә кызларының 31 декабрь туган көне. Олы кызлары да, кеше кызлары да Кыш бабайдан нәрсә көткәннәрен әйткәннәр. Кыш бабай бүләкләрне әзерләп тә куйган. Узган ел Рөстәм үзе Кыш бабай булып бүләкләрне китерсә, быел Рөстәм экспериментлар ясап тормый. Кыш бабайны чакыртырга уйлый. Сәбәбе гади, кызлар әтиләрен таныйлар. Рөстәмнең тәҗрибәсе бар.
Кыш бабай кирәк булса, Рөстәм белән элемтәгә чыгыгыз. Сұрасалар менен юлларың алыр, бармы синең ғашық бір ярың? Әллә кайдан сине сайлар идем, әйтер идем ул бит сине җаным. Мәхәббәттә барлы канатым син, Тәңрем сине сөеп биргәнедер. Сулышында яшим һәр сәгатем, синең өчен янам көйгән гел. Ойламыйча турган минутым юк, аңлата алмыйм җаным хәләтен. Яратырга бары булдыра алам, ә минем юк башка сәләтем. Мәхәббәттә барлы канатым син, Тәңрем сине сөеп биргәнедер. Сулышында яшим һәр сәгатем, синең өчен янам көйгән гел. Мәхәббәттә барлы канатым син, Тәңрем сине сөеп биргәнедер. Сулышында яшим һәр сәгатем, синең өчен янам көйгән гел. 4-нче урынны бу атнада Илгәрәй яулый. Илгәрәй бүләкләр сайларга яратмый. Тормыш иптәше белән килешү дә төзеп куйганнар. Бәйрәм җитә икән, кибеткә баралар да кирәкле әйберләрне сатып алалар. Әти-әниләренә бүләкне тормыш иптәше сайлый. Гадәттә шәл, муенса, сумка, матур күлмәкләр, аяк киемнәре бүләк итәләр. Шуны да әйтик, Илгәрәй тормыш иптәшенә яңа елга бүләк ясаган инде. Ноябрьдә тормыш иптәшенең туган көне уңаеннан ул кыйммәтле телефон бүләк иткән. Бу туган көн һәм яңа ел бүләге. Кирәкле һәм файдалы бүләк ясаган Илгәрәй. Әфәрин. Нигә икән мизгел сыман, үтә безнең еллар, күзне ачып йомган ара. Булыпты еллар, нигә икән мизгел сыман, үтә безнең еллар, күзне ачып йомган ара. Булыпты еллар. Безгә язган язмышларны белеп булмый алда. Күпме ачы сынаулары көтә икән алда. Кире акмый шул сулары гомер елгасында. Нигә икән мизгел сыман, үтә безнең еллар, күзне ачып йомган ара. Булыпты еллар. 5-нче урын Хайретдиновлар гаиләсендә. Рамил белән Рамилә бүләкләрне сайлап куйганнар инде. Рамилә тормыш иптәшенә акчасы булмаган буш банк карточкасын бүләк иткән. Ә Рамил шул карточкага акча салырга тиеш. Рамилә аннан соң шул акчага үзенә ошаган бүләкләрне сайлый. Хатын-кызлар өчен бу яхшы идея. Рамил, минем тормыш иптәшем шат булса, мин тагы да шат кына дип белдерде. Хайретдиновларда үзенчәлекле атмосфера.
Пицца яратасың міне. Йоқла, бабайым өліп ярата. Никахымызға 40 ел. Рахмет олым. Рамин, бүгін ненде кінәлі? Жанларыма жан үрәсің, сағышлардан киртәләр. Мин дә сине яшәтермен, уйнымда иргәләр. Ходай биргәнне сөюне, йөрмин кешкә бүлгәләр. Сайратыйк әле сайратыйк, бәхет кышын бергәләр. Ходай биргәнне сөюне, йөрмин кешкә бүлгәләр. Сайратыйк әле сайратыйк, бәхет кышын бергәләр. Сайратыйк әле сайратыйк, бәхет кышын бергәләр. Әбрихабриев яңа елга бүләкләрне 1 ай алдан барлый башлый. Артист файдалы бүләкләргә басым ясарга ярата. Ул кармак, шүкеш, пышкы, шиләк кебек әйберләр булырга тиеш. Әбринең үзенә бирелгән иң оригиналь бүләк 2 урынлы карават. Көтелмәгән бүләк яңа фатирга бик җайлы гына кереп урнашкан. Файдалы бүләкләр яклы Әбрихабриев бу атнада 2нче урында. Урталайга бүлдем клибын карабызык. Бу җырыма куштым таң нурын, мәхәббәтне куштым аз булса да, сагынуның куштым сабырын. Бу җырыма куштым җилләр шавын, куштым азрак яшен чаткысын. Сөю ләззәтеннән шак-шак кына, сөю газабының яртысын. Яртысын мин сиңа калдырамын, бәлки мине бер чак аңларсың. Минекедәй җаның сызлаганда, син дә бер көярсең, янарсың. Син дә бәлки шул чак тоярсыңдыр, ялгыз янып, ялгыз сөенеп. Кермә күңелемә, мин бикләндем, уртак бүлдем янып көюне. Яртысын мин сиңа калдырамын, бәлки мине бер чак аңларсың. Минекедәй җаның сызлаганда, син дә бер көярсең, янарсың. Беренче урын иясендә яңа ел атмосферасы юк. Бүләкләрне дә сайлый башламаган. Бәлки мөшәкатьләре күптер, бәлки кәефе юктыр, анысын белмим. Сүз Гөлназ Сираева хакында бара. Гөлназ, без сине котлыйбыз. Бу атнада син беренче. Миңа калса, хәзер синең кәефең күтәрелергә тиеш. Тиз генә җыенда якыннарыңа бүләкләр сайларга ашык. Беренче урын Гөлназ Сираевада. Син сулар һава, син минем язмыш, иң татлы бәхет, иң ачы сагыш. Җәй уртасында суыккандай кырау, бу хисләр минем иң авыр сынау. Син сулар һава, син минем язмыш, иң татлы бәхет, иң ачы сагыш. Җәй уртасында суыккандай кырау, бу хисләр минем иң авыр сынау. Син янда чакта тыным кысыла, янда булмасаң сиңа ышанмам. Акылым дәшә булды туктады, ә җаным исә синсез тора алмый. Син сулар һава, син минем язмыш, иң татлы бәхет, иң ачы сагыш. Җәй уртасында суыккандай кырау, бу хисләр минем иң авыр сынау. Син сулар һава, син
башы сагыш, җәй уртасында суккандай кырау. Бу хисләр минем иң авыр сынау. Бу атнада музыкаль кайма хит парадында нәтиҗәләр ясалды. Артистларның урыннарын билгеләдек һәм аларның яңа ел бүләге әзерләү процессына да күз салдык. Якыннарыгызны сәбәпсез дә шатландырырга ашыгыз. Мин Дамир Зиннатуллин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Пока.